Әлеге 8 шибәркәй кичәнең төп геройлары. Мәскәүдә татар кызы конкурсының күптән көтелгән төбәк этабы финалы узды. Бу көнне Мәскәүнең татар мәдәни үзәге шаугыр килеп торды. Конкурста кызларның матурлыгы гына түгел, ана телен, татар мәдәниятен белүе дә бәяләнде. Миңа барлык кызлар да бик ошады. Мин аларның барсы өчен дигән тавыш бирер идем. Алар бөтенесе дигән бер дигән татар кызлары. Рәхмәт аларга. Жюрига җиңел булмады, шулай да карар кабул ителде. Мәскәү дәүләт университеты студенты, буш вакытында курайда уйнарга яратучы Динә Абдуллина Мәскәүнең 2020 елгы татар кызы исеменә лаек. Мин хәзер бик зур шатлык хис итәм. Әле үзем дә ышанып җитә алмыйм бу җиңүемә. Мәскәүдә татар язучылары белән традицион очрашу да үтте. Төрле шәхесләрне, кешеләрне күрү, ул язучы өчен киләчәктә аның әсәрләренә язар өчен бер азык булып тора. Мәскәүдәге Татарстан көннәрендә танылган татар кешесе разведчик Исхак Әхмәровка һәйкәл ачылды. Аның исеме үлеменнән соң 25 ел үткәч кенә таныла. Һәйкәл ачылу тантанасында Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Преображенский полкы курсантлары чыгышы, Әхмәровларның якын туганнары килүе бәйрәмне тагын да бизәде. Папа у него получился 1 к 1. Мама чуть посложнее, надо было уловить. Так я 35 лет ее постигала. Уж что говорить человеку, который такой по фотографии. Бу көнне шулай ук ТССРның 100 еллыгына багышланган Казан шедеврлары Рерихтан алып Кандинскийга кадәр дигән күргәзмәдә ачылды. Биредә усталарның сирәк очрый торган коллекцияләреннән 48 эш. Күргәзмә белән Третьяков галереясында ноябрьгә кадәр танышырга була. Мәскәүдәге Татарстан мәдәнияте көннәре республиканың сәнгать усталары гала-концерты белән тәмамланды. Мәскәү мэры Сергей Собянин һәм Россия хөкүмәте вице-премьеры Марат Хөснуллин бәйрәмнең мактаулы кунаклары иде. Я уверен, что тот задел, тот динамичное развитие республики, которое сегодня есть, оно будет и дальше продолжаться. Бу кичтә бик күп бүләкләүләр булды. Мәскәү мэры Сергей Собянин буш кул белән килмәгән. Татарстаннан да аңа истәлекле бүләк тапшырылды. ТССРның 100 еллыгы медале ике башкала арасындагы дуслык билгесе булып тора. Менә шушы матур бинада сәламлыйм. Һәм һәммәгезгә исәнлек, саулык, бүген исәнлектән дә кадерләйбер юк. Һәм бүгенге күрешү мөмкинлеге өчен зур рәхмәт әйтәсем килә сезгә. Коронавирус, он еще никуда не ушел, но мы научились работать, жить в режиме. Поэтому берегите себя, мы всегда рядом. Приезжайте в Татарстан, мы всегда с удовольствием приезжаем нашу столицу. Бик зур рәхмәт сезгә, уңышлар. Тантаналы кичә бүләкләүләр белән дәвам итте. Алар арасында табиблар, артистлар, сынчылар һәм фән эшлеклеләре. Бүләкне Яңа Гасыр телерадио компаниясының генераль директоры урынбасары Динә Әлим кызы Газалиева кабул итә. ТССРның 100 еллыгына багышланган кичәдә Яңа Гасыр каналының Мәскәүдәге коллективы да бүләкләнүчеләр исемлегендә. Аларны федераль башкалада телеканалның филиалы оешуга 20 ел булу хөрмәтеннән билгеләп үттеләр. Эльвира Хөснетдинова, Динә Газалиева, Татарлар, Мәскәү.